Безнең хезмәттәшләребезнең туган көне. Так, Илсур, каян син? Әйдә. Котлыйбыз, Илсур. Давай. Нияз Зәйнетдин улы. Быел туган көн. Хәерле көн. Хөрмәтле җитәкчеләр. Кыскача оператив сводканы җиткерәм. 2019 елның октябрь аенда Бүләк юлыннан Актаныш Пучы 4 километр яшәүче Актаныш Пучы Бүләк юлының 4 нче километрында Актаныш авылында яшәүче Кимендәевич Гыйльфанов куркынычсызлык тизлек хәрәкәтен сайламау сәбәпле, машина белән идарә итә алмый һәм юл читенә төшеп китә. Унберенчесе булды. Кыланмыйча җиде генә. Беләм, бик күп булды безнең. Монысы унберенчесе булмады инде. Унау инде бүген. Монысы да менә бик авыр хәлләр. Унау булса да, тугыз булса да бик күп инде. Актаныш, Чәнәләнең бит, по-моему, өчесе генә безнең федераль трассада, калганнары үзебездә бит. Мин нигә дә әйттем инде, Рәйхан. Әйдә, район советы утырышына куеп, ул мәсьәләне без карыйк, аннан соң ни? Нәрсә ул, безнең комиссия бар бит по безопасности дорожного движения. Поэтому бар әйбәтләп аны үткәрик. Безнең место концентрации ДТП ни, Илшат Илфирович, карыйк, кайда нәрсә, нинди урыннарда безнең нәрсәләр җитми. Аннан Актанышның үзендә бик күп знаклар или дөрес түгел, или җитми безнең, Илһам. Тик ак полоскалар кирәк әнә, ак полоскалар менә шул Миңа аның буенча без Актаныш эчендә инде бик күп эш эшләп бетердек, на самом деле. Без дүрт тапкыр киметтек уже детский травматизмны. Актаныш эчендә була, менә авыл якларында безнең ниндидер эшләр. Юк, Актанышның да знаклар бик күп җитми анда. Даже перекрестокта, мәсәлән, мин дә моның кайсы главный соң дигән ниләр бар, безнең дә шул, даже шул Баян Дәүлитовта да әле җитеп бетми безнең ике перекресток арасында. Ну, безнең то, что делали беренче мәктәп кырында зур әйбер эшләнде анысы. Анда инде бик опасный участок, әйбәт булды анысы. Аннан соң теге инде җидегә чыга торган юлларны главныйга әйләндерү ул дөрес ни булган. Ну, әле эшләп бетерәсе бар. И аннан әйдә авылларны да карыйк, ни, Илшат Илфирович. Ну, нәрсә әйтсәк тә, ул безнең өчен бик күп. Безнең По смертности күп анда безнең районнар арасында да, шуңа күрә ул безне бизәй торган әйбер түгел. Серьезный әйбер дип әйтәм. Шуңа әйбәтләп комиссия БДда Батулхаев Илшат сиңа булса и новый район советы утырышында да без аны бер тема итеп кертик әле. Бәйрәмгә кереп китәбез Илшат Илфирович, шуңа күрә ни үзең монда бит инде син, әйеме? Дежурство, само собой, ансы. Шуңа күрә безнең төп бурыч, менә шушы көннәрне тыныч кына, хәвеф-хәтәрсез үткәрү инде. Вот без МЧС хәзер үз чыгыш ясар, аны да әйтербез, пожарлар булдырмаенча, ЧПлар булдырмаенча. Төп максат менә шул инде. Шуңа күрә. Усиленный режимда. Әйе, усиленный режимда без синең белән эшләргә тиеш. Тем более берсе төнлә монда бик күп кеше чыгачак барыбер. Анда шулай ук постларың булсын. 31 көнне маскарад, утызы көнне маскарад, балалар белән мероприятиеләр, утызы көнне зур гына мероприятиеләр. Тройкалар булачак әле безнең, ул тройкаларның шулай ук неен, хәрәкәтен алдан ук карап куйыйк әйдә. Кайда ничек йөртәчәкбез аларны. Постларга бастырып, аннан стоянкалар буенча сораулар булачак анда безнең. Шуңа әйбәтләп әзерләнергә кирәк, кирәк икән, тагын бер кабат Илшат җыелып та алырга кирәк.